Оппосқа, оппосқа, оппосқа сабан туйға, оппосқа. Қоя қойдым соң әлі. Так. Зәйтүнә, минем апас сабан туйына дип әзерләнгән яшел түбәтәйне күрмәдеңме? Шунадан да инде шунда яшел иде зәңгәрде. Уф, бөтен нәрсәне мин белергә тиеш. Ярар. О, күрше ни хәл? Апас сабан туйына әзерләнәсезме? Без күптән әзер инде. Так, җыр китабыннан на всякий случай алдым әле. Сабан туйнасын бергәләп җырларбыз. Керерсең. Түбәтәй, кая тапмысың инде? Матурым, менә, күрше нәрсә карап торасың? Сез дә апаска әзерләнәсезме? Сез дә иң милли гаилә номинациясенә быел катнашасызмы? Без быел Алла бисә җиңәргә тиеш инде. Катнашабыз, әзерләнәбез. Алайса бар безнең киемнәрне карап йөрмә. Теге елда безнеке шикелле киенеп килгән идегез. Быел безнең эксклюзив Әлфиягә әйт, безнеке шикелле эшләмәсен. Мә, Рафис, кара, нинди матур итеп тиктем. Мондый кием точно беркемдә юк. Төп приз безнеке бу, Алла бирсә, менә картсалар кисәсе дә бар. Бу алдымы, артымы? Шаштыңмы әллә, хатын? Бу бит милли татар киеме түгел. Ничек түгел инде? Кая язылган татарныкы түгел дип? Ярар, мә, масын икенче елга киербез, Алла бирсә. Мин теге елганы киям. Ничек инде, кем өчен тырыштымсың мин? Моны киясең инде, күпме тырыштымыш? Әйбәт инде, матур, үзеңә бик килешеп тора. Кил әле, карыйм әле, бәлки син үзең дә татар түгелдер. Кит әле. Апас батырым минем.